Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Барып та кирип та булмый, шолы кызы инвалид баласы белән теш дәвалау шифаханәсенә эләгә алмаган. Моның сәбәбе нидә? Мәктәпнең төзелешен тикшерде һәм шауларның шикаятләрен тыңлады. Шаулда эш визиты белән Татьяна Ларионова булды. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшаучы 50 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 18 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 12 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 24532 очрагы билгеле. Аларның 21668 терелгән, 48 узган тәүлектә. Барып та кирип та булмый, социаль челтәрләрдә хатын кызның инвалид баласы белән беренче санлы балалар теш дәвалау шифаханәсенә эләгү алмау турында видео барлыкка килде. Сәбәбе пандус булмау. Шоллы гаиләсе белән безнең тешерү төркеме очрашты. Сегодня приехали 10 августа в стоматологическую поликлинику в детскую номер 1, Челногорстрой. Вот. Должен быть пандус, ничего нет. Вот пришлось ее тащить. Где-то люди помогли, где-то сама. Бу видео тиз арада социаль челтәрләр буйлап тарала һәм шауларда тискәре эмоциялар уята. Әлеге хәл беренче балалар стоматологиясе шифаханәсе янында була. Фәния Нуруллина инвалид кызы белән бергә кабул итүгә килгән, әмма стоматологка керү юлында баскыч, пандус юк. Теш авыртадыр инде, авырта дип тота инде. Апардым, барып җиттем, беренче керә алмадым машина белән. Ни орттан, ни алдан кирип булмый анда бала белән, как бы инвалид бала белән. Ну, бүтән кеше туктаган җиргә туктадым да инде. Баланы утырттым самодельный коляскага, потому что мондай коляскалар белән мин йөртә алмыйм аны, машинага вообще тагып булмый. Киттем, барып җиттем дә инде, барып җиткәч карап торам инде анда бик биек баскычлар инде. Пандус юк инде. Нәрсә эшләргә инде? Җылап җөреп булмый, кулыма күтәрдем дә, бер кулыма баланы тоттым. 23 килолы. Бер кулыма шул колясканы сүрәдем инде. Мыш-мыш килеп менеп җиттем дә инде. Сәламәтлек саклау идарәсендә аңлатуларынча югары органнарга капиталь ремонт программасына кертү мәсьәләсе буенча хатлар даими рәвештә җибәрелә. Керү төркеме пандус урнаштыру һәм коляскалы җайланмалар буенча үз акчалары хисабына проект һәм смета эшләгән. В поликлинике разработан и действует алгоритм оказания услуг детям с ограниченными способностями. По предварительному предупреждению, все услуги детям с ограниченными возможностями оказывают на первом этаже. Администрация детской стоматологической поликлиники номер 1 приносит свои извинения за причиненные неудобства. Работы по обеспечению доступной среды ведутся. Бу хәл белән инде шәһәр прокуратурасы да кызыксынган. По факту размещения в социальных сетях информации о том, что в детской стоматологической поликлинике номер 1 не обеспечен доступ для инвалидов и лиц с ограниченными возможностями здоровья, прокуратура города Набережные Челны начата проверка. По результатам проведенной проверки при подтверждении нарушений закона будут приняты акты прокурорского реагирования. Бу шауларның стоматология шифаханәсенә соңгы килүе түгел, якын арада пандус пәйда булыр дип өметләнә. Моның өчен күп нәрсә кирәкми дип саный ул. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шаулда эш визиты белән Татьяна Ларионова булды. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Адымнар полилингваль мәктәбе төзелеше барышын тикшерде. Шулай ук шауларның шикаятләрен тыңлады. Тулырак калдаган материалда. Полилингваль мәктәп төзелеше финиш сызыгына якынлаша. Берничә атнадан ул яшь шаулылар өчен үз ишекләрен ачачак. Педагогик состав укучылар кебек инде җыелган. Адымнарның үзенчәлеге шәһәрнең танылган урыннары белән панно булачак. Алар балалар һәм ата-аналар рекомендацияләре буенча әзерләнәчәк. Шулай ук укучыларның туклануы да аерылачак. Тот проект, который был предусмотрен для реализации, он выполнен, конечно, действительно успешно. Очень интересное общественное пространство, современный формат, современные подходы. Уже завезено оборудование, уже привезены учебники. Практически школа готова принять детей. Идет сдача объекта соответствующим образом и оформляются документы по вводу эксплуатации. Белән танышканнан соң Татьяна Ларионова театр паркына халык белән очрашуга юнәлде. Шауларның бердәм Россиянең мобиль җәмәгать кабул итү бүлмәсендә көтеләр. Шәһәрдәшләр исә республика программаларын тормышка ашыру, төзекләндерү, сәламәтлек саклау белән бәйле сораулар бирде. У нас отмостка и фасад. Дому уже 41 лет, это год. Зимой там страшно, это невозможно, холодно.
Вот, а фасад тоже, весь это, от Москвы тоже уже дожди там нету. Учитывая то, что вы, как говорите, не первый раз этот вопрос ставите, я не сомневаюсь, что мэрия уже работает по этому вопросу. Но Единая Россия возьмет на контроль этот вопрос. Хочется, чтобы все было в шаговой доступности, чтобы не надо было обращаться в республиканские больницы, в том числе в Казань, чтобы максимально все это было приближено к городу, к своему непосредственно дому. Программа по развитию здравоохранения в республике достаточно серьезная, на перспективу она очень продумана, но в любом случае эти пожелания, предложения будут переданы в Министерство здравоохранения, они будут переданы в Министерство строительства и Министерство экономики. Татьяна Ларионова белгілеп өткенше, шолларын, сұрауларын һәм тілеклерін контрольға алачаклар һәм проблемаларны хәл итү процессын тизләтү өчен тиешле министрлыкларга һәм ведомстволарга тапшырачаклар. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Семенға өлкөннәр ярдәме кирәк. Малайда ДЦП шәһәрдәшебез сәламәт киләчәк өчен көрәшүен дәвам итә. Яшь чаллының әнисе битараф булмаган кешеләрне реабилитацияләүгә акча җыюда ярдәм итүләрен сорый. И для разведения ног, все не выключай, и для расслабления получается. Семен гаиләдә 3нче бала йөклелек бик яхшы үтә, әмма бала табу авыр булды дип искә ала малайның әнисе. Нәтиҗәдә табиблар сабыйга ДЦП диагнозын куя. Табибларның малайның яшәячәгенә өмете аз була, әмма ул бирешми һәм сәламәтлек тормыш юлында яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. На данный момент операция – это единственный шанс для Семена, чтобы ходить, чтобы жить без боли, ну и чтобы в будущем он был самостоятельным и не зависел от других. Көндәлек дәресләр һәм күнегүләр үз җимешләрен бирә дип сөйли Светлана. Реабилитация программалары ярдәмендә Семен яхшы нәтиҗәләргә иреште, хәтта 1нче сыйныфка да китте. Әмма күпмедер вакыттан янә сәламәтлек белән проблемалар башланды һәм ул начар йөри башлады ди әни кеше. Мы здесь прошли очень много реабилитации, попробовали разные методики, но, к сожалению, в последнее время спастика стала нарастать очень сильно, вплоть до того, что у него откаты в ходьбе, то есть он вообще перестает ходить. По рекомендации врачей, реабилитологов, по опыту мам, с которыми мы общаемся, мы отправляли документы доктору Парку в Америку. Гаиләгә операция ясарга тәкъдим итәләр, тик гарантия Америкада гына бирергә мөмкиннәр ди малайның әти-әнисе һәм моңа күп акча таләп ителә. Этот доктор, он единственный в мире, кто оперирует уже 30 лет. Он сделал около 5000 операций, а наши только начинают делать. Акчаларның бер өлеше хәйрия фондының берсе ярдәмендә җыелган, тагын миллион сумга якын акча җитми, һәм белгеләнгән күнгә кадәр бер генә атна вакыт калган. Первые 2-3 года после операции необходима интенсивная реабилитация, потому что, по сути, ребенок получает новые ножки, которыми он не умеет управлять. Все, что он сейчас делает, он делает за счет тонуса, за счет спастики, а в будущем он будет делать за счет силы ног, за счет силы мышц. Семен актив, шат күңелле һәм акыллы малай. Ул әнисенә ярдәм итәргә, рәсем ясарга һәм туп белән уйнарга ярата. Аны хыялы футболчы булу һәм үз максатларына ирешеп кенә калмыйча, җиңүче дә икәнлеген исбатлау, аңа бу эштә һәрберебез ярдәм итә ала. Малайның әти-әнисе белән элемтә өчен телефонны сез үз экраннарда күрәсез. Я хочу ходить в футбол играть. Лилия Гатина, Елена Камалова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Спорт берләштерә һәм сәламәтләндерә. Байлар сабасында Татарстан радиолары арасында волейбол ярышы узды. Анда безнең коллегаларыбыз күңел радиосы хезмәткәрләре дә үз көчен сынап карарга булды. Барлык катнашучылар да яхшы кәеф, күп эмоциялар һәм үз сәламәтлекләрен дә ныгыттылар. Әлбәттә, бүләкләрсез дә булмады. Байлар сабасына ярышка килдек. Күңел радиосын данын япарга. Менә безнең команда алып батырларыбыз, егетләребез. Ягына чирәбе салдык. Егетләр, кызлар, без Нократ радиосына каршы хәзер көч сынашачакбыз. Киренке көрәш булды, армый талмый. Көне-төне уйнадык. Хәзер инде кешебен тикшерәбез, җиңеп булыр микән? Безгә уңышлар теләгез. Җиңәргә дип килдек. Біз искәртеп узабыз, COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Авыртуларсыз иммунитет булдырырга телисез икән, коронавирустан прививка ясатыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булышам, исән-имин булыгыз.
14 по 23 августа. Экспокама. Продажа алтайского меда. При покупке 3 килограммов меда, 1 килограмм цветочного меда в подарок. 3 литра цветочного меда 1000 рублей. Гипермаркет Вики. Одежда и обувь для всей семьи. Товары для дома, огромный ассортимент, доступные цены. Набережные Челны, проспект Вахитова, 3010. Торговый центр «Капитан», 2-й этаж. Удачных покупок! Снизился слух? Есть решение. Купите слуховой аппарат в центре слуха «Видекс». Скидки, подарки, рассрочка. Проспект Вахитова, 36А. Запись по телефону 22 00 62.